Тугрылыклы тамашачыларыбыз Алися апа һәм Хусейн абыйдан бүгенге тапшыруга тагын бер котлау хаты килде. Аның эчтәлеген ачып китәсе килә. 1942 елның 23 гыйнварында нык салкын, карлы кыш көнендә Зур Ширкли авылында безнең якыныбыз гаиләдә 7нче бала булып дөньяга туган. Сүз Аюпова Сара Мусеевна турында барачак. 8 бала арасыннан бүгенге көндә инде икесе генә калганнар кызганычка. 88 яшь тулган олы Зәйнәп апабызга да шул уңайдан саулык теләп китик. Сара апа безгә әнием Фәридә Юныс кызының энесе Кәбир Юныс улының хатыны җиңги булып туры килә. Олар 1961 елның 5 декабрендә өйләнешәләр һәм искиткеч матур тормыш белән 43 ел гомер итәләр. Ләкин тормыш шулай гадел түгел. 63 яшендә абыебыз мәңгелеккә китеп барды. Бу дөньяда аларның шәшкәләре, мәхәббәт җимешләре, уллары Али, киленнәре Гөлнур, 2 оныклары Галия һәм Наилә бар. Сара апа кайнанасы белән 25 ел яшәде. Аңа килен түгел, кызы булырга өлгерде. Кайнанасы да аны бары кызым дип кенә атады. 19 яшендә кияүгә чыккан Сара апабызның туйдан соң 20 көн узгач әнисе үлә. Шунлыктандыр инде ул үз әнисенә сыман кайнанасына да бик нык хөрмәт белән карады. Әтисе Муса Мөхәммәтҗан улы имам була һәм 88 яшендә динебезне үстерергә бик күп көчләр куеп, Аллаһы язган вакытта вафат була. Сара апа ул кешене һәм өлкән яшьтәге кешеләрне дә хөрмәтләп, уртак сүз таба ала. Ул һәр вакыт теләсән инде киңәш белән ярдәм итә. Һәр вакыт аның ишекләре күңеле кебек үк ачык. Әнием белән алар кайын апа һәм килен кебек түгел, гомере буе бер туган апа сеңел сыман бик якын кешеләр булып яшәделәр. Ул безне бары тик яхшыга гына өйрәтте. Бигрәк тә олы савапка ия булган ярдәме дуга кылырга һәм намаз укырга өйрәтүе. Моның өчен 2 дөнья әҗер саваплар язылсын иде аңа. Менә инде 15 ел безнең арада абыебыз юк. Әйтергә кирәк, аны без нык сагынып яшибез. Инде Сара апаның 15 племянниклары да, 15 племянницасы да үз итеп аны күрәләр. Әлеге хатны язучы мин Алисәгә алар өйләнешкәндә бары 6 ай гына иде. Шуңа күрә аның алдында үскән бала мин. Бу тормышта ул минем якын сердәшем, дустым, күп нәрсәгә өйрәткән укытучым да дип атай алам. Бүген якын кешебезне 78 яшь тулу көне белән котлап, әлбәттә иң мөһиме саулыклы, гыйбадәтле, иманлы картлык кичерүен телим. Алда әле бик күп еллар шушылай бер-беребезне кадерләп, хөрмәтләп гомер кичерик. 78. Бу бит асан түгел, ләкин борчылырга юк сәбәп. Синең хакта Сара җиңгиебез буладыр ул әле күп сөйләп. Улы яшьтә булуыңа карамыйча, син бик матур гомер итәсең. Әгәр берәр мәҗлес, шатлык, кайгы булса, беренче булып килеп җитәсең. Сиңа карап сукланабыз да без, шатланабыз да бар син диеп. Утыр әле табын түрләренә, матур күлмәк, башъяулык киеп. Синнән дә ул гүзәл кешеләр юк, бик хөрмәтле якын кешебез. Ихлас күңел белән сине котлап, матур җырда сайлап куйдык без. Кабул итеп күңелеңне моңга күмдә, утыр әле шат булып. Каршыла алда бик күп тапкыр туган көннәр, бәхеткә тулып. Иң изге теләкләр белән Шигоны бистәсеннән Фәриса апа, Сызрын шәһәреннән Алися апа һәм Хусейн абый, Самар шәһәреннән Али, Гөлнур, Сулеймановлар гаиләләре, Идрис абый һәм Зөмәрә апа, Николиндан Нуриса һәм Илдар. Кадерле Сара апа, бар теләкләр чынга ашсын, гомерегез алда бүгенгедән дә бәхетле узсын.
Nisili tibrelip asıl kış dağlarda tыңlaşı sanıdığaç sirlerini köyeliş ul minem hislerini özdürüp söyleş tыңlaşı sanıdığaç sirlerini köyeliş ul minem hislerini özdürüp söyleş Tibrele yüreğim sanlığa şikeli Onu duyar koyununu zarına şikeli Tığlaşı sanıdığaç sirlerini köyeliş Ul minem hislerini özdürüp söyleş Tığlaşı sanıdığaç sirlerini köyeliş Ul minem hislerini özdürüp söyleş Kulak salasıl yar ilahi bununla Min şu şıtanlarda eğlendim bılı bılığa Tığlaşı sanıdığaç serlerini köyeliş Ul minem hislerini özdürüp söyleş Tığlaşı sanıdığaç serlerini köyeliş Ul minem hislerini özdürüp söyleş Yürek'e asıl kuş dikmege konmazlar Şundan da o uylar saf hisler bu